Xeyirli günler, xeyirli kişiler. İjadi kanalıma hoş geldiniz. Qadirli tыңлаучыларым, бүгін мен Qozanıma qaytam деп аталған хикаямны оқырға болдым. Рәхим итеп тыңлағыз. Qozanıma qaytam. Автор Айзирек Гәреева, Акчура. Самолет ұшарға бірнеше минут қала түрікше иғлан ясадылар. Büyük татар шайыры Абдулла Тукай hava alanına ұшıyoruz. Түрікше еткеннері татарша болып ишетілді кебек. Büyük татар шағыры Абдулла Тукай hava alanına, яғни аэропортына ұшабыз. И көңілге рәхәт болып кетті. Ғұрурлық басты мен сен айтайым. Менің бит әлі Түркияден Қазан аэропорты Тукай исемен ерте башлағаш, бірінші мәртебе қайтуым. Қайта алмаған 2 елдан артық вақыт ішінде татарлар мәркәзе Қазанда болған үзгәрешләрнең тәүгесе әнә шулай зәңгәр күкләргә күтәрелгәндә тормышыма килеп керде дә, самолеттан да биеккәрәк күтәрде. Моннан ары гел Тукай аэропортына ұшачакмын икән, лабаса. Шул ук җөмләне инглизчә кабатладылар. Янымда 50-не узган коңгырт чәчле, тазарак кына ир, бу җиткергән малае белән утыра иде. Мин төрекчәне татарча кебек кабул итеп торганда, булар инглизчә әйткәнне тиз аңлап алдылар. Үзара исә русча сөйләштеләр. Малая гаҗәпләнеп әтисенә борылды. Тукай дип әйтте, диде. Буларның да беренче мәртәбә ишетүе ахыры дип уйлап куйдым. Ата кеше бик күп белгән кыяфәт чыгарып җавап бирде. Әйе, Тукай диде. Тукай бит монда Төркиядә яшәгән, монда үлгән. Тукай Төркиядә яшәгән, Төркиядә үлгән. Шуның өчен генә хәзер самолет капитаны бик тә ягымлы тавыш белән büyük татар шагыйре Абдулла Тукай аэропортына очабыз дип игълан ясадымы? Ул арада ата кеше шул кадәр ышандырып малаена Тукайның Төркиягә китеп үлгәне турында белгәннәрен, куштырнаклар эчендә әлбәттә, җиткерде. Өстәвенә әле нинди акчага Төркиягә киткәндер, нинди акчаларга яшәгәндер чит илдә, дип әллә гаепләде, әллә борчылды шунда. Ятим Тукай турында белмичә сөйләнүләре эчемне пошырды. Әле генә самолеттан да биеккәрәк күтәрелгән күңел, әйтерсең, Истанбулның галәмәт олы аэропортына оча алмый төшеп утырды. Ни еларга, ни көләргә белми тәрәзәгә борылдым. Ярый әле биттә 2 катлы маска, югыйсә Россиядә яшәүче юлдашларыма карата гаҗәпләнү хисе йөземә ни рәвешле чыккандыр. Маска астына яшерелгән 101 хәл. Күңел ничек тузынды. Тукта, сабыр, нигә соң Тукайга карата бер мәрхәмәтсезлек кылганнар төсле үртәләм? Бәлки алар Казанны бөтенләй белмиләрдер. Büyük шагыйрьне Төркиягә киткән дию, ул инде Казанны белмәү дигәнне аңлата түгелме? Бәлки аларның юл уңаеннан гына Казанга очуларыдыр. Минем кебек өйгә кайтулары түгелдер. Шуннан 2-3 минут узмады, самолет күтәрелә башлады. Тукайның Төркиядә яшәмәвен, аның язмышы Казан һәм бөтен дөнья татарлары белән бәйле икәнне, нәкъ менә шуның эчендә дөньяның төрле илләреннән мусафирлар кабул иткән аэропортыбыз аның исеме белән аталганны һәм тагын әллә ниләр әйтергә теләп, тегеләргә таба борылсам, икәүләп намазга уйганнар. Аталы-уллы озак кына намаз укыдылар. Кулларын күтәреп, озак кына дуга кылдылар. Дәшмәдем. Яне тәрәзәгә башымны терәдем. Юлга чыгар алдыннан син нинди дуга кылдың? Дип сорыйм үземнән. Юлдашларым әйбәт кешеләр булсын дидең. Тукайны белгән юлдашлар сорамадың шул. Ә үзең Тукай яшәгән Казанны беләсеңме соң? Сөйлә иде. Иллюминатордан тышка күз ташладым. Татлы йокыга талган галәм киңлеген иреп барган самолет канаты гына күренә. Шул ак канат буйлап башкаланың 80-нче елларын атладым. Казан апа янына. Тәүге тапкыр Казан белән танышкан чагыма. Кичкә авышкан көнне тагын да шомландырып болытлар тупланды. Озак көттермәй яңгыр ява башлады. Казан үзәгендәге мәшһүр балалар дөньясы кибетенә кирип чыгып йөрүчеләр булай да җитәрлек иде. Яңгыр коя башлагач тагын да артты. Беркемнең беркемдә эше юк төсле. Бар яңгырда шыланудан куркалар. Юк алай түгел.
Үйлеріне де ашығалар. Чөнки Казанның тыңғысыз, аңлайышсыз бір дәуір кешергән мәле. Шәһәр яшьләренең көтү җыелып үзара урам бүлешкән, төрле җиниятләргә барган чаклары. Шуңа күрә кичләрен Казанда теләсә кемнәр белән буталып йөрмәвең хәерле. Балалар дөньясына бер кергән, бер чыккан, ишек төбеннән узып китүчеләрне туктатып, нидер сорашкан, югышләнеп, борчылып беткән хатын бу хакта әлбәттә белми. Хәтта уйламый да. Казаннан 360 чакрым ераклыкта урнашкан авылдан килгән апада бары бер кайгы. Бер төнгә кертегезче, кундырып чыгара алмассызмы? Бүтәннәрдә дә караңгы төшкәнче тизрәк өйләренә кайту теләге. Тукталып тыңлап та тормыйлар. Шунда бик килешле итеп зауык белән киенгән бер шәһәр хатыны аңар читтән генә күз ташлады да узып китте. Кибеттә шактый вакыт йөреп чыккач, яне абайлады. Кара, шундый күңелсез, яңгырлы җилле көндә һаман ишек төбендә таптана икән. Битараф кына үтеп китә алмады. Сезгә ни кирәк? Төн кунар җир эзлим. Нигә кунакханәгә бармыйсыз? Караңгы төшәр, шәһәрдә куркыныч. Җитәрлек акчам да янымда, паспортым да юк шул. Кибеткә эштән кайтышлый кергән ханым үзен Фирдәүс дип таныштырды һәм урамда калган хатынны өенә чакырды. Калганын инде алар юлда кайтканда сөйләштеләр. Төн кунар җир эзләгән хатын район хастаханәсендә 5 яшьлек авыру кызына ярдәм күрсәтә алмагач, тиз рәвештә самолет белән чарга туры килүен әйтте. Самолетка утырырга ашыккан әни кешегә район үзәгеннән 50 чакрым ераклыктагы авылдан ни паспортын алып килергә, ни берәр адрес юнәтергә мөмкинлек булмый. Бөтен уен йөрәк парасы өчен кайгыру, борчылу биләп алган вакытта әниләр үзләре турында уйлыйлармы соң инде? Ул Казанда баласын хастаханәгә урнаштырып, ак халатлы шәфкать туташларына тапшыргач кына азмы күңеленә килгәндәй булды. Әле аннары да шәһәр урамнарында үзен үзе кая куярга белми шактый борчылып каңгырап йөрде. Аңа башкаладан иң ерак саналган райондагы туган авылына кайтырга соң иде инде. Шулай, акчасыз, документсыз, япа-ялгызы Казан үзәгендә басып калды. 7 юл чатында кая барырга белми аптырап бергәләнгәннәргә изге күңелле бәндәләрнең очрап куюы, суга баткан кешене соңгы мизгелдә үлемнән коткарып калуга тиң. Әнисе дә таныш түгел берәүне өенә ияртеп кайтуына Фирдәүсне ачуланмады. Дөрес эшләгәнсең, кызым, дип хуплады гына. Аннары бу гаилә үз туганнары да якын итеп ярдәм кулы суздылар. Хастаханәгә авыру бала янына барып йөрүләре, операция ясаганда донор эзләп йөрүләре, сабыйның күңелен күрергә теләп күчтәнәч ташулары берсе дә калмады. Хәтта хезмәттәшләре Фирдәүскә "Синең тагын бер кызың булган, безгә генә әйтмәгәнсең" дип төрттерәләр иде. Фирдәүс апа полиграфия техникумын тамамлап, 10 ел Мехши газетасы редакциясында эшләгән. Бөтен эшкә җитез, уңган куллы ханымны иптәшләре бик яраталар, хөрмәт итәләр. Аннары ул Казанстрой транс оешмасына караган 2нче автотранспорт хуҗалыгына инженер булып урнаша. Ире вакытсыз вафат булу сәбәпле ялгызы малае белән кызын үстергән ханым эшендә дә, шәхси тормышында да сынатмый, авырлыкларга бирешми яши иде. Әле дә хәтеремдә. Хастаханәдән ул алып чыкты мине. Һәм тернәкләнеп киткәнче авылга кайтарып җибәрми үзендә тотты. Еш кына кич җитә башлагач тәрәзә буена бармаска куша иде. Шул ук вакытта үзенең кызы, улы өчен дә борчыла. Ә безнең тышта тавышлар ишетелгәч тәрәзәдән карыйсы килә иде. Казан апа. Мин аны Фирдәүс апа дип түгел, шулай Казан апа дип йөрттем. Казан апа безне тыштагы сугыш чукматлары карап торганны күрсәләр, таш атарлар дип тизрәк тәрәзә буеннан куа иде. Әйе, урамда чарасыз калган кеше минем әнием. Минем күңелгә авылдан бик еракта урнашкан данлыклы Казан шәһәре беренче мәртәбә менә шулай Чуков урамындагы йортларның берсендә яшәүче Фирдәүс апа Животникова аша керде. Ул минем күңеле мәрхәмәт тулы, олы җанлы Казан апам иде. Казан апа кебек ярдәм кулы сузарга әзер торганнар шәһәре икәнне 5 яшемнән бирле беләм. Ул арада
Ышкышның кай тирәдән очып барганын күрсәтә торган мониторга карыйм. Әле шактый бар икән. Юлдашларым инде йоклый. Мин янә аларга сөйлисем килгәннәргә күчәм. Хәтеремә күчәм. 90-нчы еллардагы Казанны күз аллыйм. Сөйлә иде. Әле ул вакытта Казан-Истанбул арасында туры очыш юлы юк. Күрәсең, бер төркем кунаклар башкалага Мәскәү аша килә. Башта Мәскәүгә очалар, аннары Мәскәү-Казан поездына утыралар. Кунаклар дигәнем, татар мөхаҗирләренең нәсел дәвамчылары 100 еллап вакыт узгач, ата-бабалары җиренә тәүге мәртәбә аяк басучылар. Төркиядән Казанга беренче мәртәбә төркем булып оешып экскурсиягә килүчеләр. Төн караңгылыгын ерып поезд чаба. Озакламый таң ата башлар. Һәм бабалары җиренә кайтып килүчеләр тәрәзәләрдән күзләрен дә алмый, һәр күренешне йотлыгып күзәтәләр. Казанга җитеп киләләр. Дулкынланудан кайсы аягырә баскан, кайсы яшереп кенә күз яшын сөртә. Ни диләр? Сөембикә манарасымы? Әйе, әнә күрдеңме? Барысы бергә поезд тәрәзәсеннән тарихи манараны күреп калырга ашыга. Я Ходаем, аларны Сөембикә үзе каршылый диярсең. Инде беркем дә күз яшын яшерми. Татарлар мәркәзенә килеп җитү шатлыгы, бабалары җир зиярат кылу бәхете, милләттәшләре, туганнары белән очрашу куанышы, татарча сөйләшүләр, татарча җыр, музыка тыңлау, театр караулар белән үрелеп бара. Әйе, әле аларга Казанның яңа сәхифәсен күрергә дә насыйп икән. Кичен Казан кирмәне тирәсендә ачык һавада танылган композитор Мәсгүдә Шәмсетдинованың Сөембикә кыйссасы дип аталган музыкаль әсәре куелды. Режиссеры Дамир Сиражиев. 1991 елның җәе бу. Караңгы төшеп килгәндә, Казан ханлыгы вакыйгалары шул кадәр тәэсирле, кыю итеп тасвирланды һәм Сөембикә манарасына лазер уты белән ай куелды. Манарадан азан тавышы яңгырады. Шул вакыт манара эченнән Төркиядән килгән бер татар кызы ашыга-ашыга өскә күтәрелә. Түгәрәк йөзе буйлап күз яшьләре тәгәри. Дулкынланудан кулындагы камераны төшереп җибәрмәскә тырыша. Төркиядәге башка милләттәшләренә күрсәтер өчен видеога, фотога төшерә. Беренче килүләре, Алла бирсә, соңгысы да булмас. Кайткач, бәйнә-бәйнә сөйләрләр. Казанны тагын да якынайтырлар. Елап беттек диярләр. Янә дә Казанны сагынырлар. Бер көн кунаклар истәлек бүләкләре җыярга колхоз базарына юл тоталар. Бер гасыр элек туган якларыннан айрылган әби-бабалары мирасын, туган телне әманәт итеп саклаган, татарча сөйләшә белгән Төркия татарлары базарда бары тик татарча сатулашалар. Кем татарча белә, кем татарча сөйләшә? Базарга баргач алар беренче итеп бәя түгел, тел сорыйлар. Тел белгән белән һәр нәрсә хәл ителер. Сатучылар бераз аптырашта кала. Чит ил кунаклары татарча сөйләшкәннәре яныннан китмиләр. Шактый әйберләрен алалар. Икенче көнне Төркия татарлары кабат базарга юл тота. Бу юлы инде сатучылар үзләре үк аларны әллә каян чакырып торалар. Мин татарча сөйләшәм, бирегә килегез. Миннән алыгыз. Мин татарча беләм. Мин исә бу хатирәләрне Төркия татарларыннан сәфәр кылганнарына 30 ел узгач тыңладым. Бары тик тарихи рәсемнәрдә генә күреп үскән Казан кирмәнен, Сөембикә манарасын барып күрү, балачактан ук авыл өлкәннәреннән ишетеп үскән моңлы көйне, Галия Бануны Казан үзәгендәге театрда тыңлау бәхетеннән, сөенеченнән хәзер дә күзләрен яшь тула аларның. Хәзер дә хатирәләрен барлый башласалар елап бетәләр. Казанга булган мәхәббәтләрен яшь буынга күчерергә дә өлгергәннәр. Төркиягә килгәч, Истанбул татарларыннан шундый сүз ишеткән идем. Казан ул кечкенә Истанбулны хәтерләтә. Дөньяның иң гүзәл шәһәрләреннән берсе. Бик яратабыз, кабат-кабат кайтасыбыз килә. Төркиядә безнең өйдә бер рәсем бар. 2 елдан арткандыр, ул рәсемдә гел Казанны күрдем. Чынлыкта исә Истанбул икән. Кеше ни теләсә, шуны күрә диләрме әле? Хак күрәсең. Рәсемне ниһаять маңгай күзе белән әйбәтләп карагач, Казан ул кечкенә, Истанбул дигән сүзләр искә төште. Димәк, бу тавым юкка түгел, охшашлык чынлап та бардыр.
Әмма хикмәт ошатуда гына түгел кебек. Дөнья татарларының ни рәвешле Казанны йоксынуларын, яратуларын, аны хәтта Истанбулдан да якынрак күреп сөйләшүләрен бер генә мәртәбә ишетмәдем. Казан дөнья буйлап сибелгән, йөзләгән, меңләгән, миллионлаган татарларның сагынганы, горурлыгы, тарихы, баш каласы. Чит җирләрдә яши башлауга берничә ел узмады, Казанга булган мәхәббәт тойгысын үзем дә бүлешә башладым. Янә очкыч юлын күрсәткән мониторга күз салам. Әллә ни калмады инде. Мин һаман тәрәзәгә карыйм. Ак канат буйлап хатирәләргә таба ашыгам. Бераз салкынча булып китә. 2 ел элек кыш уртасында кайтуга төшә. Сөйлә иде. Бер көн кышкы Казан үзәген күреп китим дип, Кабан күле буена атладым. Кышкы аклык, битләрне ишеткән суык сагындырган. Үзем эшим, үзем шатланам. Шунда кафе янына куелган эскәмиядәге язуга күзем төште. Иң рәхәт сәяхәт өйгә кайту дип язып куйганнар. Өйгә кайту. Шул язуны укыгач, күңелдәгене күчереп алганнар төсле тоелды. Нәкъ шулай дип, Кабан күле буен яңгыратып кычкырасым килеп китте. Чыннан да өйгә кайту күңелле, рәхәт, җанга якын. Бираздан ап-ак кар белән капланган Кабан күле фонында мәшһүр дин галиме, тарихчы, мәгърифәтче Шиһабетдин Мәрҗани сынын абайлап алдым. Яңа куелган һәйкәл. Мәрҗани мәчеткә, дини уку йортына, Мәккә тарафына карап тора. Якынрак барып карагач, бик тә гыйлемле, горур, җитди татар карты булып күренде ул миңа. Әйтерсең, элек-электән татарлык яшәгән бистәне саклап, хакыйкать вә тугрылыкны алда тотарга кирәк дигән кыйммәтле насихәтен биреп, Мәрҗани, Тукай кебек бөекләребез, мәшһүрләребез яшәгән, танылган башкалабызга чакырып тора. Хатирәләремнән бүлеп, капитанның ягымлы тавышы ишетелде. Бөек татар шагыйре Абдулла Тукай һава аланына, аэропортына якынлашабыз. Тукай исемен йөрткән аэропорт меңләгән юлчыларны каршы ала, озатып кала. Димәк, әле татар халкының бөек шагыйрен тану дәвам итә. Димәк, әле мәшһүр Казаныбызны тану дәвам итә. Тамам, тыңлавыгыз өчен рәхмәт. Исән-сау булып торыгыз.